Hayırlı gün dostlarım, hadi менен Яна Рәли апайга һәм блогер мәктәбе рубрикаһы. Достарым, hadi барыгызны яңа уку елы менән ихлас күңелдән котлайым. Алла бирһә, укуыгызда еңеллектәр булсын, белем тауына үрләгәндә тик уңышлыктар. 1 сентябрь темаһы турында һөйләшкәс, безнең сыгарлыш классларыбыз 9-11 класслар укучыларына багышланган был видеоны һәм киләсәк профессия турында уйланганыгызмы, юкмы, шуның турында күз алып барырмын. Заман башка, заң башка, профессияларда вакыт күп үзгәрә. Бүгенге көндә бик күп өр-яңа профессиялар бар. 20 ел элек шундай профессия булырлыгын әйтәләр, без уга бәлки ышанмаста инек. Кем ул блогер дигән тап шул профессия турында сөйләшәбез. Тәүге карашта блогер булу анһат кына эш күп. Камераң булһа, үзең төшереп һөйләй белһәң, шул җиткән. Төптән уйлап караһаң, блогер булу ул артист булу дигәнне аңлата. Камерага карап, дөрес, матур итеп һөйләшә белү ул үзе бер һөнәр. Бүген инде без блогер профессиясының аңгай яктарын һәм кире яктарын карап чыгарбыз. Аңгай яктары. Беренче, график юк. Ягъни һәр иртәнсәк тә эшләй аласыз, төн уртаһында да эшләй аласыз. Һәргә касан уңайлы, шул вакытта хайлап эш итә аласыз. Блогинг ул яраткан һөнәр дип әйтергә лә була инде. Үзеңнең яраткан шөгыльлең менән эшләһәң, 1 сәгать тә эшләмәссең дигән бер акыллы гына һүз дәрескә килеп төшә. Тап шулай. Яраткан эшең икән, блог алып бару. Димәк, һин эшләмәйң, ял итәһең. Блогер булһаң, һин билдәле булаң. Ә билдәле кешеләрне реклама ягыннан күп кешеләр сакыралар. Төрле продукциялар, товарлар бартер аша алып, уларда рекламалап, үзегез куллана аласыз. Билдәле кешеләр белән аралашу һәм башка кешеләр арасында танылу яулау. Һез блогер икән, һезне кешеләр карый икән, димәк, һез билдәле шәхес буларак бөтенләй лә күренәһегез. Әйдәгез инде министрга күз һалайык. Вакыт ягыннан һез барыһын да дөрес итеп бүлеп, бар нәмәне лә урын yerine yetkazib эшләргә тиешсез. Чөнки һез җитәкче лә, үзегез эшче лә. Эш хакының стабиль булмавы. Bir ayda һез күпләп акча алырга мөмкин, икенче айда инде бөтенләй дә акча килмәү ихтимал. Заказдар алган сыракта кайсак бизнес кеше күк алданып калуыгы ихтимал. Менә шундай да минус бар. Билдәле кеше буларак, кай вакыт ураган хайын блог алып бару кешене ялкыта. Шунлыктан 100 тапкыр уйларга кирәк. Блогер булган икән, һин билдәле булган икән, бөтә булган шул нәмәне күтәрә алаһыңмы, юкмы, шуның турында уйлар кирәк. Дим итеп алып әйткәндә, блогер булу ул бик яхшы профессия дип тә әйтеп булмай, бик насар профессия дип әйтеп булмай. Профессияның насары юк дип бушка әйтмәгәннәрдер инде. Әгәр дә инде һез әсәй, атай, мин блогер булам дип әйткәнегезгә атайыгыз, блогер да булдымы кеше дип әйтһәләр, үпкәләмәгез. Чөнки улар аны аңлап йетмәйдәрдер бәлки. Иң мөһиме үзегезнең күңелегезгә ятырга тиеш был эш һәм авырлыктарга баш эймәй, шуны адакка тиклем эшләп апарып киткерергә тиешсез. Һәм шуны күңелендә тотырга кирәк. Блогер булып китһәгез, тәүге 2 ел буштан-бушка эшләгән кебек килеп сыгасың ки, хәтта үзегезгә генә эшләйсез, күңелегез өчен генә эшләйсез. Артабан инде, әгәр дә блогыгыз алга китһә, һезнең блогыгыз зачетка шикелле үзегезгә акча алып килтерер. Һәр профессия тырышлыкты, ныкышмалылыкты ярата. Үтәгезгә лә уңыштар.